Мен быйыл булла берек мен битим битерәт таны манна тура көлгә үлелигә битим татталугар бәм юрагы матта радиофизика и электронные системы ден оны тагынан булганнан учтал юрагы берем физика учитель физика и информатика ден. 1 сентябрьтан үлели жабын бәям дәптеккетте жабын дәптекке тура көликкетте сүрдәк жугас бастагы күнгә духобда линейка онан да естественно адал куйбутым мехабо олох бар боллагына учутал болбутум тугдан бастагы линейкам боллага де на жуя бак оголар этте бара здравствуйте дилерде мехаболлагына непривычно боллага де тоде такка бәям кара жаннар ушталар бардыр оголар эттем окатта класс час болбута оны тагынан онтон боллагына аксаниканы бейхилла вовсай бутым бара көрдөк биде кайда олорон бутун на жуя благоустройство вовсай бит алта квартиралар сып-сылас һәм шугеден звукоизоляциялар киндә тухта истибет үсте шугеден отопление булларда бара-бара окон туакын омак кетебекке душтар туалеттар плиталар тук барда вакиралар оксая онтон агыяк күнчөлеләтебе тонна бияка методист туттадылар методистар булактар булак битте бетмилләр туры наставниктар меха булларда математика шталада Гуляева Ульянова ден онтон бу Владислав Николаевич Каким Сахаровна штала Павлова Вера Дмитриевна ден кимләр бегине булларда сыгыны кайда хаятлар үетергән компьютеры манны учебный программалары туттарга үеттеләр кимләр ага состав ушталар булыгынан бе булларда сага кәпет буллак битте тутта веренне бит онтон бу билеген уже бу бастыгы җипер битентилектән рәбит ого багатын беги шуйга веретте бит аксан соттурга мен физика шталын быйтынан әлбәт формулалары веретте лабораторный үлеләре туттарга веретте ванна тух анын бе секенагыскы буллагына беги оголор гытта сыгымы өстө чүгәй булу әлбәт күрәхтәргә кыттык бит ден әрендерәбит